Татарстан радиосының шираттағы иртәнгі туры эфир тапшыруы республикада ветеринария өлкәсендәге эпидемиологик вәзгыятькә багышланды. Татарстан министрлар кабинетының баш ветеринария идарәсе җитәкчесе урынбасары Габделхак Усман улы Мутыйгуллин кыш гриппы, башка инфекцион авыруларга каршы көрәш чаралары, хайваннарга вакцина ясау, масса күләм идентификацияләү урыннарда ветеринария таләпләренең үтәлеше белән таныштырды. Радио тыңлаучыларны борчыган актуаль сорауларга җаваплар бирде. Актуаль әңгәмә сәхифәсендә дә көнүзәк шушы мәсьәләләргә тукталырбыз. Хәерле иртә, Габделхак Усманович. Хәерле иртәләр. Кыш гриппы таралу куркынышы ни дәрәҗәдә, нинди саклык чаралары күрелә? 10 регион бу җир буенча неблагополучный дип әйтәбез инде. Кызганычка каршы безнең республикага бу вирус килеп керде. Ул баштан безнең булды Буа районында, анда күмәк хуҗалык Хайруллов үзенең ул традицион рәвештә инде бер 15 еллап казлар үстерә торган булган, җәйкене җәй башында ала да, көскене ул казларны суя инде. Куядыр 1000 баш тирәсе каз бик күпләп үлә башлагач, безгә ветеринария хезмәткәрләренә мөрәҗәгать итте. Лабораториядә менә бу высокопатогенный птичий грипп дип әйтәбез инде, шул билгеле булды. Аннан соң күп вакыт үтмичә Чүпрәле районы белән Мислим районында беркемдә билгеле булды бу кыш гриппы. Бу шергә каршы безнең нәрсәләр эшләнәсең дип сорауга мин әйтеп китер идем. Безнең бит инде бар кышчылык буенча бу теге промышленный птицеводство дип әйтәбез инде. Алар билгеле ябык режимда эшлиләр, анда керә торган техника, дезинфекцион чаралар үткәреп кенә кертәләр кешеләр. Анда теге санпропускник дип атала торган урын бар, шунда юынып, киемнәрен алыштырып керәләр. Монда безнең бу птицеводство, птицефабрикалар безнең сакланган дип әйтергә кирәк. Безнең сакланмаган урын бу шәхси хуҗалыклар. Алар бит инде ачык рәвештә асрыйлар. Анда әйтеп киттем бит инде бу җирне ияртүчеләр 42 кешеләр. Анда шул ук каргалар да, галклар да, чыпчыклар да, үрдәкләр дә утырган икән. Кая кыш, кая анда кышның ризыгы бар. Шунда без күреп беләбез, монда 42 кешеләр утыра. Алар бу җирне, вирусны эләктерергә мөмкиннәр. Шуңа күрә әйтер идем мин, хәзер безнең бит инде традицион ул теге ноябрь айында, декабрь айында казлар, үрдәкләр суела иде. Иң беренче ул теге кар барлыкка килгәннән соң суела. Хәзер кар яуганны көтәргә кирәкми, тиз арада казларны, үрдәкләрне суярга кирәк. Аның ашарга дигән хәзер бит инде кар базында кемдә сакламый, шул ларилар дип әйтәбез, морозильникларга урнаштырып куярга кирәк. Безнең хәзер традицион рәвештә дип әйтәбез инде, социаль ярмаркалар, ярминкәләр бара. Сатырга дигән шунда сатырга кирәк. Әгәр вирус эләксә, аннан соң бер башында сатырга ярамый торган була. Монда шер таралмас өчен тиз арада ул каз үрдәкләрне яндырырга туры киләчәк. Шуңа күрә кабатлап әйтәм, каз үрдәкләрне тиз арада суярга кирәк. Ширле кыш итен яшереп сатучыларга нинди җәза каралган? Бу сатучыларның бит инде без беләбез, аларның ветеринар белешмәләре булырга тиеш. Әгәр башка регионнардан малны кышны алып кайткан булсалар, аларның безнең главный управление ветеринариядан алынган рөхсәтләре булырга тиеш. Әгәр бу булмаса, ветеринар белешмәләре булмаса, монда закон нигезендә штраф каралган. Ул бу чиракта әйтәбез инде, кызганычка каршы монда штраф күп түгел. Ул бу чиракта республикага мондай ягышлы җирләр кермәсен өчен, әгәр штрафлар күбрәк булса да бик яхшы булыр иде. Көньяк районнарда Африка дуңгыз чумасы үтеп керү куркынычыннан ничек сакланырга? Бу бик дөрес бу сорау. Безнең бу кыш гриппыннан башка Рәсәйдә бик күп
черлер безгә куркыныч яный бу черлердән әйтеп китәм инде менә яшур чире 60-нчы елларда республикада бу яшур чире бик күп булган, бруцеллез чире яшур буенча бүгенге көндә Россия буенча 32 регион неблагополучный дип әйтәбез инде. Бу кешеләр дә орта торган чир. Безнең республика Алла сакласын бу чир керсә, аннан соң без бит инде Россиядә эшлибез 635-нче приказы Минсельхоз Российской Федерацияның ул Минюста утверждает ителгән, бу уже закон дигән сүз. Ул атала о регионализация ул приказ. Шул приказ нигезендә аннан соң әгәр безнең республикабыз яшур буенча неблагополучный әйләнсә, без аннан соң продукцияны күрше регионнарга да җибәрә алмый торган булабыз. Бу безгә экономический яктан бик зур аңлыйсыз инде куркыныч китерә. Африка чумасы дуңгызлардагы бу чир Россиядә бик каты таралды. Ул безнең карантин режимында күрше Самара өлкәсендә, анда бүгенге көндә 113 населенный пункт дип әйтәбез инде, анда карантин салынган, анда Самарада губернаторның постановлениесе буенча ЧС, чрезвычайная ситуация игълан ителгән. Анда ситуация әйтәбез инде неуправляемый дип әйтергә кирәк. Самара безнең белән күрше генә. Бу Африка чумасын таратучылар безнең Кабан дуңгызлары. Шуңа күрә Кабан дуңгызларын әйтәләр инде специалистлар ул көненә 80 чакрым юл уза дип. Моны кермәсен өчен безнең инде 5 район республикада Самара белән чикләшә. Анда теге кабаннарны ату бара, куркыту бара. Куркыту нәрсә ул границада бигрәк тә кич мылтыктан аталар, кичке тавыш еракка бара дип әйтәләр. Бу теге Самара өлкәсенең кабаннары куркып безгә республика кермәсен өчен шулай эшләнә. Безнең бит инде республикада 2,5 миллион дуңгыз бар. Шуңа күрә безгә бу 2,5 миллион дуңгызны республикада булган саклап калар өчен бөтен эшләрне дә эшләргә кирәк. Алар ябык режимда булырга эшләргә тиешләр. Бу теге зур оешмалар, предприятиялар. Шәхси хуҗалыктагы дуңгызлар аларны ябып асрарга кирәк. Кабаннар белән контакт булмаска тиеш. Әңгәмәгез өчен рәхмәт. Безнең сорауларга Татарстан министрлар кабинетының баш ветеринария идарәсе җитәкчесе урынбасары Габделхак Усман улы Мутыйгуллин җавап бирде.